Bұрынғы Бұлғар бабаларымыздан мирас, буыннардан буыннарға изге яткер болып, икмек үстірерге ғазиз жеріміз, ішерге татлы сулы саф шишмелерimiz болған. Бүгін біз сізнің білен туған тіліміз қоша, тарих пердесінің бір шетін көтеріп, өткенлерге көз салып. Тарихыбыз халық тілінде, дастан язмаларда, риваят жырларда сакланган. Хәтерләүдән курыкмасын, үткәннәрне онытмасын. Белсен ерак бабаларның ничек итеп көн иткәнен, ни иткәнен, ни чәчкәнен, нинди буйлар, нинди моңнар безгә калып башкарма комитеты рәисе Михаил Иванович Калинин һәм РСФСР халык комиссарлары рәисе Владимир Ильич Ленин, Татарстан автономиялы Совет Социалистик Республикасы турындагы актка кул куя. Зур сынаулар аша уңышларга ирешә. Коллективлаштыру еллары туган авылыбыз Уразай ул вакытта Аю авылында да эссез узмый. Башта 22 хуҗалык, аннан калган хуҗалыклар колхозларга берләшеп 4 бригада оештыра. Кара болытта ябырылып, ирмәдә ирелеп, ир егетләрне сиешле көнне якыннары кочагыннан юлкан. Кубара чаклы иртәдә ут эченә алып киткән. Сугышлы җимерүче, күз яшьләре түктерүче, миллионлаган кешенең гомерен үзүче. Сугыш күпме баланың бәхетле бала чагына явызларча кул сузган. Сугыш сүзен ишетүгә күз алдыбызга җимерелгән шәһәрләр, янып көлгә әйләнгән авыллар, кара күмергә үрелгән бакчалар, туланалар, әти сүзен әйтергә тилмергән ятим балалар килеп баса. Сугыш иртә, бик иртә алгайткан балаларына итеккә алдан салырга да, кибән куярга да, сука-сукаларга да өйрәтә. Тик без әтисез үстек тилмерешә. Хорошая мать, мама, берегись. Как было бы хорошо встретиться с тобой, мой папа. Что вы делаете? Какой интернат для детей военных? Это же бомбоубежище! Какой интернат для детей военных? Когда-то играл во дворе патефон, коты собирались весной под балкон, а кошка глядела на них с высоты, и дружно вздыхали под вечер коты. Ах, милая река, скажи, за что? Ребята, я вам новеньких привела.
сәнгатны яратушылар, сәнгатны сөючеләр, сәнгатны алга терүчеләр. Менә инде без бу концерт башларның алдыннан икенче этажда выставкаларны карап, шундый матур итог ясап, бүләкләр үткәрдек. Дамир Шәйхан да үзенең сүзендә инде сезгә бик күп, бик зур рәхмәтләрне җиткерде. Менә мин дә әйтәсем килә инде шушы матур елны, Бөек Җиңүнең 75 еллыгын бәйрәм иткән елны, Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасының төзелүенә 100 елга багышланган бәйрәмнәрне искә алып, һәм инде тагын да 2 көннән шундый матур бәйрәм 8 март халыкара хатын-кызлар көне белән сезне инде чын күңелдән районыбызның башлыгы Марсель Зуфар исеменнән, башкарма комитеты исеменнән, депутатларыбыз исеменнән, шәхсән үземнең исемнән сезне чын күңелдән тәбриклим. Аллаһы Тәгалә сезгә барыбызга да сәламәтлек бирсен, елларыбыз тыныч булсын, тәнебездә сихәтлек булсын, бер-беребезгә ихтирамлы, игътибарлы булып, бәхетле, матур, мул тормышта яшәргә насыйп булсын. Ну что ж, дорогие друзья, приступаем к самому волнительному моменту награждения. Церемония награждения лучших из лучших победителей под ваши бурные аплодисменты. Итак, 3-е место в районном смотр-конкурсе художественной самодеятельности среди сельских домов культуры и сельских клубов Азнакаевского муниципального района по концертному жанру. Награждаются 3-м местом Масягутовский сельский дом культуры.